300 yılga suzulgan йокы. Йокы. Bu кеше гомеренең эштән бер өлешен сарыф итә торган иң серле халәтләренең берсе. Кешеләргә дә, хайваннарга да, хәтта бөҗәкләргә дә хас. Дөньяга карата реакция акрынаю яки активлык киме күзәтелә торган организмның физиологик халәте. Йокы тере организм өчен табигый ихтияҗ булып тора һәм сәламәтлекнең нигезе. Чөнки йокы вакытында кайбер мөһим гормоннар барлыкка килә. Тукымаларны регенерацияләү бара. Ә баш миенең кайбер өлкәләре бу вакытта уяу вакыттагыга караганда да активрак була. Шуңа күрә кеше организмы тоткарлыксыз эшләсен өчен көн сайын билгеле бер вакыт йоклап алырга кирәк. Әмма кеше бик озак йоклап, шул вакытта үлмәскә мөмкинме? Изге Коръәндә мәгарә кешеләре, ягъни эзәрлекләүләрдән мәгарәгә яшеренергә мәҗбүр булган намуслы, тәкъва егетләр тарихы китерелә. Алар Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән әлеге кешеләр һәм тугры эте озак елларга йокыга киткәннәр. Әл-Каһф сүрәсенең 10-нчы аятында булай тасвирланган. Ул яшьләр шәһәрдә калып иманнарын саклый алмаганнарын аңлагач, мәгарәгә сыенганнар һәм Раббыбыз, үз хузурыңнан безгә рәхмәт бир һәм хәлебездән безгә котылу юлы әзерлә дигәннәр иде. Аннан соң 11-нче аятта булай диелә. Без ул мәгарәдә ничә елга аларның колакларына йокы пәрдәсе капладык. Шул сәбәпле алар бер нинди тавыш ишетмичә йөзләгән ел буена йокладылар. Бу вакытларга соңрак әйләнеп кайтарбыз. Ә хәзергә алдагы аятләрдә аларның 300 елга сузылган төшләре ничек тасвирланганын карыйк. Әгәр дә син анда булсаң, мәгарә өстенә туган кояшны күрер идең. Чыккан чагында ул мәгарәләрнең уң ягына борыла һәм нурлары белән аларның тынычлыгын бозмый. Байыган чагында исә аларга тимичә сул ягыннан үтеп китә иде. Алар аның иркен бер урынында. Менә бу Аллаһның мөгъҗизаларыннан. Аллаһ кемне дә булса һидаяткә ирештерсә, ул һич шиксез һидаятны тапкан булыр. Кемне дә булса адаштырса, аны туры юлга юнәлтерлек бер дус та, яклаучы да таба алмассың. Син аларны уяу дип санарсың, әмма алар йоклыйлар. Без аларны туфракның черетүеннән саклау өчен әле уң якка, әле сул якка әйләндерә идек. Этләре дә алда алга якларын сузып ята иде. Әгәр аларны чәчләре, тырнаклары җиткән хәлдә күрә алган булсаң, һич шиксез алардан йөз чирер һәм алар аркасында курку эшендә булыр идең. Ә хәзер бу аятләргә хәзерге фән аша карыйк. Кире аятка әйләнеп кайтыйк. Без ул мәгарәдә ничә елга аларның колакларына йокы пәрдәсе капладык. Шул сәбәпле алар бер нинди тавыш ишетмичә йөзләгән ел буена йокладылар. Дарабә фигыленә игътибар итик. Туры мәгънәдәге сугудан кала йоклату мәгънәсендә дә булырга мөмкин. Шуңа күрә фәдәрабна галә азанихим дигән гыйбарәне туры мәгънәсендә колак төпләренә сукканнар, ягъни саңгырауландырганнар, яки аларны ишетү мөмкинлегеннән мәхрүм иткәннәр дип тәрҗемә итәргә мөмкин. Монда гаҗәп бер нәрсә дә юк кебек. Әмма Европада хәзерге тикшеренүчеләр тарафыннан үткәрелгән тәҗрибәләр күрсәткәнчә, кешенең аңсыз рәвештә акрын йокы вакытында сүзләрне ишетүен һәм аңламавын күрсәтә. Йоклаганда барлык тышкы сигналлар блоклана, чөнки алар таламус дип аталган баш мие өлкәсеннән ары китә алмыйлар. Ул барлык сизү органнарыннан үзенә таба баручы сенсор ярсу агымнары белән идарә итә. Билгеле булганча, йокы бер артлы алмашына торган ике фазага бүленә: тирән
һәм тирән булмаган йокыдан торган акырын, шулай ук REM йокы дип атала торган тиз йокы. Галимнәр үткәргән экспериментлар күрсәткәнчә, тирән йокыга киткәндә нейроннарның активлыгы нык синхронлаша. Алар барысы да йокыга тала һәм бер нәрсәне дә анализлый алмыйлар. Тиз йокы вакытында тышкы мәгълүматны эшкәртергә мөмкин, ләкин монда баш миенең үзенең көчле активлыгы барлыкка килә. Ул йоклап ятучыга беренче тапкырдан ук ишетергә һәм аның нәрсә ишеткәнен аңларга ирек бирми. Төштә без тышкы тирәлеккә җавап бирмибез диярлек һәм аларга җавап бирә алмыйбыз, чөнки бу процесслар баш миендә тоткарлана. Шулай да кайбер авазлар бу тоткарлык аша үтеп чыгарга һәм безне уятырга сәләтле. Шул рәвешле баш мие билгеле бер уяулык дәрәҗәсен саклый. Бәлки, күчерелмә мәгънәгә ия башка сүзләрне кулланмыйча гына, без аларны йоклаттык дигән гыйбарәне куллану җиңелрәк булыр иде. Әмма нәкъ менә аятта очраган әлеге фикер ярдәмендә изге Коръән безнең игътибарыбызны әле күптән түгел генә өйрәнелгән организмның үзенчәлегенә юнәлтә. Һәм бу югарыда санап үтелгән аятларда кеше йокысының үзенчәлекләре ачыла торган бердән-бер мизгел түгел. Бу хакта инде без сезгә киләсе чыгарылышта сөйләрбез.